Халыкара өлкәннәр көне уңайыннан шәһәр районнарда да өлкәннәргә модди, социаль көнкүреш, психологик һәм башка төрле ярдәм күрсәтү буенча хәйрия чаралары узарылды дип көтелә. Түбән Камада да шәфкатьлелек үзәгендә өлкәннәр һәм сәламәтлекләре шикле балалар өчен көндез калып тору бүлеге эшли башлады. Кул эшләре белән шөгыльләнәләр, өстәл уеннары уйныйлар, күңел ачу турында да онытмыйлар. Түбән Камалар вакытларын файдалы һәм күңелле итеп үткәрә ала. Дәресләр шәфкатьлелек үзәгендә оештырыла. Сезнең туганнарга, якыннарга бик шат булышырга. Көндез калып тору бүлеге сәламәтлекләре шикле балалар һәм өлкәннәр өчен оештырыла. Көн тәртибенә дәвалау чаралары да керә. Төркемдә шөгыльләнүчеләр белән шулай ук психологлар эшли. Хөрмәтле Түбән Камалылар, без сезне үзебезнең шәфкатьлелек үзәгендә көтеп калабыз. Адресы Кайманов урамындагы 16А йорты. Төркемдә 10 кеше шөгыльләнә. Шуңа да алдан язылу сорала. Әйтергә кирәк, пилот проектка Татарстаннан 5 шәһәр кергән. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.